Хөрмәтле телевизор караучылар, студиябызда кунакта Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты, Корея театрының әйдәп баручы артисты Нурия Әхмәт Сафин. Исәнмесез, Нурия Әхмәт әфәнде? Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, исәнмесез? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Рәхмәт. Менә кояш кебек килеп кердегез, студиябызга үзегезнең матур елмаюыгызны бүләк итеп. Һәм инде шушы урында сезне дәрәҗәле бүләк алуыгыз белән дә котлап узасыбыз килә, чөнки сез Татарстан алдындагы казанышлар өчен орден, медаль белән бүләкләндегез. Берничә көн элек кенә дип әйтергә кирәк. Әле карары чыкты, әле кулга алып өлгермәдек әле. Ала бирсә, бик тиздән инде кулыгызга да алып шушы бүләккә сөенерсез. Хөкүмәтебезгә рәхмәт. Нурия Әхмәт абый, сез гомерегезне татар театры сәнгатен үстерүгә багышлаган улуг шәхес. Һәм инде чынлап та менә Кореев театрының, хәзер инде үз тамашачысын тапкан Кореев театрының башлангыч этабында нәкъ менә сез үзегезнең зур өлешегезне керткәнсез. Гади авыл малаеның, сез әле үзегезне шаяртып, мин чистай мишәре дип әйтергә яратасыз. Менә театр белән исәрләнү ул ничек булды? Ул театр белән исәрләнү бала чактан канга сеңгәндер инде. Ул елларда, мин мәктәптә укыган елларда, инде бигрәк тә 59, 60, 61, 62 елларда бездә теге сәнгатик түгәрәкләр бик күп иде. Безнең укытучыларыбыз оештырдылар, бию дә, җыры да бар, драма түгәрәге дә бар һәм башкалар да. Мин менә шуларда бик актив катнаштым. Анда инде әгәр дә интервьюларда чынлап та мин өйдә бөтенләй эшләмим дип әйтә алмыйм инде, катнаша алмыйдым йортка эшләр. Шушы мәктәптән кайтып кермәйдем инде. Классның старостасы да алар буенча концертлар да кую, теге бөтен истәлекле вакыйгаларга да теге нәрсәдер әзерләү мине билгедә иде инде. Һәм мин аларга бик рәхмәтле, алар менә миндә шул сәнгатькә карата мәхәббәт уяткан. Аннары ул елларны инде Курчак театры бик ишкыда иде, күчмә театрлар килә иде. Без инде акча булмаса да кешеләр арасында кысыла бушлай кирип карый идек тә аларны. Менә шулай итеп минем күңелдә калды. Ә мин ул сиремне беркемгә дә ачмадым. Ул минем йөрәгемдә сакланды. 7нче класс җитте, барыбызны бастырып сорадылар, кем буласың, кем буласың. Мин дәшмәдем. Күбесе председатель, ачучы тегеле булай, ә мин аны бер укытучыга гына ачылдым. Мен Казаннан килгән, ул ярый Нурия Әхмәт әнем белермен. Казанга кайтам, белде, ачыл теге театрның училищеның булганлыгын кайтып әйтте. Мин әзерләндем һәм 62 елны укырга кирдем шул үз һөнәрем буенча. 62 һәм 66 елны бетердем. Һәм инде шуннан соң тормыш сезне тормыш шушы дулкынга алып кирип бетерде. Хәзер инде кем әйтмешли, менә шушы дулкында мин 55 ел йөзәм икән инде. Субханалла, 55 ел. Аның 25 елы сезнең күчмә театрда. 20 елы. 20 елы. 20 елы, 35 елы менә монда кала. Бу моның чөнки бу үзенчәлекле, ул вакытта инде аның сәбәпләре күп булды. Ул театрдан китүнең, аны мине кумадылар. Кеше дөрес аңласын, үз теләгем белән киттем балалар. Күчмә театрда дип әйтергә кирәк, әйеме? Күчмә театрдан инде. Хәзерге тинчурин. Мин инде балалар ул вакытта заманалар шушында инде урам белән урам сугышып, кварталдан квартал сугышып теге балаларны тәрбияләү мәсьәләсендә кызым белән малаем үсә иде. Мин аларны яклап, саклап калыр өчен, гаилә өчен эшемнән китәргә мәҗбүр булдым. Һәм менә шушы Фәрит әфәнде бездә эшләгән кеше чакырып алды. Студия оештырды, Нури, булыш әле миңа башлап җибәргә диде. Чөнки минем исемем дә бар, дәрәҗәм дә бар, ул каягына барса да мине үзе белән алып бара иде. Менә минем артистым, Татарстанның ат казанган артисты, безгә коллективка башкалар да килсен өчен мине күрсәтә иде. Менә шуннан 4 ел, 5 ел, 87 елда студия башлап, 91 елда безгә инде дәүләт статусы бирделәр. Менә шуннан бирле безнең инде саналып килә. Ул студия чоры безнең иҗат юлына кирде. Чөнки постановление карарда шулай иде. На базе театра студии организовать государственный театр юного зрителя булгач, безнең инде студия чорда кирде. Әйе. Менә чынлап та без әле генә видео сюжет карап киттек. Менә бик күп яшьләр сезне шул кадәр хөрмәтләп, шул кадәр яратып сезнең турыда сөйлиләр. Һәм бу чынлап та менә
Бу инде әлбәттә сезнең эчке энергиягыздан димәк килә. Димәк, аларны менә шы ярату сизелеп тора. Һәм менә бүгенге яшьләр турында нәрсә әйтә аласыз? Сизеләдер инде, минем мәхәббәтемне дә алар сизәдер инде, аларныкын да сизәм. Чөнки мин аларны бик нык яратам һәм хөрмәт итәм. Чөнки университет, мәдәният институты университетын бетереп, театр училищесын бетереп бик күпләр килә. Һәм бик нык талантлылар. Беләсез, мин үземне алар урынына куеп карыйм да, безнең заманда әле, мәсәлән, артист булырга теләгән кешенең әзерлеге бик аз булган, начаррак булган икән. Хәзерге кешеләр белән чагыштырып карыйм да, мин әйтәм, нәрсә күрдек инде алдан килгәндә 60-61 елларда бер радиондан кала әйбер юк иде. Анда инде телевизор турында әйтәсе дә юк. Менә хәзерләр килгәннәр, җырлыйлар да, бийләр дә, акробатика көчле, пластика көчле, сүзләре көчле. Аларның дөньяны аңлап белүләре һәм фикер йөртүләре бөтенләй икенче. Беләсезме сез? Мин үзем белән чагыштырганда әйтәм, мин бер нәрсәдер генә булганым икән дип. Мин аларны бик нык хөрмәт итәм. Заманасы өчен сезнең дә менә бу белем алуыгыз ул вакытта бик дәрәҗәле булган. Ул вакыт өчен бәлки дәрәҗәле булгандыр. Шушыны хәзердә әйтәләр инде, безнең авылдан менә шушындый артист чыккан, хәзер инде Россиянең атказанган артисты һәм башка бүләкләр, орден, медальләр белән бүләкләнгән кешебез бар дип, алар горурланып әйтә инде. Менә сез бит инде 100дән артык роль башкарган театр артисты, әйме? Алар арасында малай ролен башкарганнарыгыз да бар, әйме? Шулай ук Улпат менә шундый король Лир кебек рольләр дә бар. Хәзерге вакытта безнең менә театр сөюче дусларыбыз сезне нинди спектакльләрдә күрә ала? Дөресен әйткәндә, хәзерге көндә минем театр сәхнәсендә бара нигез ташларым Туфан абиныкы, аннары соң Мио мой Мио әсәре, ул күп фестивальләрдә катнашты. Аннары соң тагын Туфан абиның Супер кияү дигән әсәре. Аннары инде безнең классиклардан Галия Бану, Башмагым. Менә шушындый образларда мин спектакльләрдә катнашам. Олыгая яшь бара бит инде. Күбесенчә яшьләр театры булгач, безнең репертуар корыла яшьләргә. Ләкин шуңа да карамастан рольләрегез бар. Бар, бу зарланмыйм. Менә инде хәзер инде шул 75 яшьлеккә карата әсәр әзерләнеп килә. Димәк, без премьерада күрә алачакбыз, әйме? Премьераны билгеләделәр инде. Сәр итеп тотыйммы, әйтимме дигәндә? Юк, әйдәгез, әйтик инде. Ул була январның 21-се һәм 22-се көнне. 21-се көндә без инде аны как премьер итеп һәм минем иҗат кичәм итеп күрсәтәчәкбез. Ул җомга көнне кич белән 18 сәгать 30 минутта башлана торган була инде. Безнең театрның адресын беләләрдер инде. Барлык тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Рәхим итсеннәр. Нури Әхмәт абый, мин сезгә карап утырам да, чынлап та, сөбханалла. Яшь егетләр кебек көч, менә шул кадәр сөйләүдә дә көч, дәрт бар, әйме? Моның сире нәрсәдә икән? Яшьләр белән эшләүнең сиреме? Кызлар бер яктан яшьләр белән эшләүнең дә сиредер. Чөнки алардан миңа яхшы энергия килә. Беләсез, менә әйтеп үткәнчә, алар мине бик нык хөрмәт итәләр, яраталар. Кайберләре әти кебек, кайберләре бабабыз кебек дип тә йөртәләр. Әтиләрен дә искә төшерәләр миңа карап, күбесенең әтиләре мәрхүм булса да, әтигә ошаган дип. Икенчедән, аннары мин дөресен әйткәндә, яшь чакта булды инде шаярту тәмәкесе, тегеләй булай тәмәке тартмыйм, теге хәмер кулланмыйм. Аннары соң инде ул теге хәзерге заманда инде модада хәләл ризык дип инде, менә хәләл ризык ашарга тырышабыз. Аннары соң режимны сакларга тырышабыз инде. Мин иптәшем белән икәүләп иртә белән торгач инде солы боткасыннан башлана, шулай теге авырай берләр ашамыйбыз. Инде андый теге спорт белән шөгыльләнәсеңме дисәгез, спорт белән шөгыльләнә алмыйм, сәламәтлегем рөхсәт итми. Ләкин тагын бер сер, әлбәттә инде ул менә шулай һәр нәрсәдән илһам алып, матурлыктан илһам алып, әйме, шуңа дөрес, илһам алып, шатланып, чөнки үзең үз кулларың белән үз нигез ташларын салган теге менә яшь тамашачы театрның студиядан менә шулай күтәрелеп китеп, хәзерге көндә матур фестивальләргә йөрүе, бер шәһәрдән кайталар, икенчесенә китәләр, берсенә кайтабыз, икенчесенә китәбез. Ул Грозный, Чечня,
Мәскәү, Ялта, аннарсын Кыргызстан, менә шушындай әйберләр калмады. Безнең теге дипломнар алып кайтабыз, лауреатлар булып, менә шуларсы мине бик сөендерә. Димәк, ул вакытта ниндидер бер нигә диңгезгә шумдык, билгесезлеккә теге студиягә килеп кергәннәрнең дәүләт тарафыннан бирелгән акчасы юк бит инде. Менә шулай иттереп, менә шундый дәрәҗәгә күтәрелүе минем өчен шатландыра. Нурия Әхмәт абый, сезгә тормышта әлбәттә ачысын да, төшесен дә күрергә туры килә дип әйтергә була. Монда инде нахак сүз дә булгандыр, кеше сөйләве дә булгандыр, әйеме. Һәм менә шунысын игътибарга алырга кирәк. Һәр менә нинди генә әңгәмәгезне алып карасак та, әйеме, сез һәр вакыт әниегез турында шул кадәр җылы итеп сөйлисез, әйеме, шул кадәр кадерләп сөйлисез, хәтта күзгә яшьләр килә. Һәм инде менә бездә бит хәзер тормыш бара, әйеме, ашыгабыз, кайдыр йөгерәбез, ниндидер проблемалар чишәбез, һәм ничектер һаман вакыт җитми дип зарланабыз. Менә сез 75 яшькә җитеп, безнең яшьләргә генә түгел, урта буынга нәрсә дип әйтер идегез? Тормыш фәлсәфәгез белән бүлешсәгез. Минем тормыш фәлсәфәлем шушындый. Җәмәгать, кешелек, кем әйтмешле, олысы, яшесе, кем әйтмешле, кемнәрнең әти-әниләре исән. Менә хәзергесе көндә әти-әниләрнең кадерләрен белеп калырга кирәк. Аларны булдыра алганча аларның теләкләрен үтәргә кирәк. Аннары соң инде дөресен әйткәндә эшлибез, барысы да бар. Менә безнең эшләгән заманда әле булмый әзрәк акча. Менә мин хәзерге карап торам, әгәр дә минем мәрхүм әнием исән булган булса, мин хәзерге вакыттагы аның авыруларына карата 4000-лек, 5000-лек даруларны алган булыр идем. Ә мин ул вакыттагы тиенлек дарулар белән аларны дәваладым. Һәм мин бәлки үземне шул вакыттан ничектер әзрәк нитәм дә инде. Битәрлим дә инде. Әниләрегезнең кадерләрен белегез. Чөнки ул тудырган кеше, безгә белем биргән кеше, олы юлга чыгарган кеше, менә минем әнием әни генә түгел, миңа әти дә булган кеше инде, әйтәм бит. Әгәр дә мин шушы көндә, шушы дәрәҗәләргә ирешкәнмен икән, югары белем алганмын, 2 дипломым бар, университет һәм театр училищесы, менә миндә барысы да әниемнең ние хезмәте, аның теләге. Ул бер вакытта да миңа каршы килмәде. Зинһар өчен кадерлик әти-әниләрне. Бик матур теләкләр. Шушы иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Нурия Әхмәт абый. Без сезгә әлбәттә инде алга таба да зурдан-зур уңышлар, исәнлек, саулык телибез. Һәр вакыт безнең яшьлек куандырып яшәгез. Рәхмәт. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, кеше гомере учтагы ком кебек. Кымны учка салсаң, әкрен-әкрен бармак араларыннан ага башлый. Ә инде агуын туктатыйм дип, бармак араларыннан аны кыссаң, вакыт тагын да тизрәк ага дип яза Фәнис Яруллин. Вакытны ашыктырмыйк, һәр мизгелнең кадерен белик дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.